Индийский любовный история мында. Bir mujik qizga shashak bilan o'tadi. A banditlar ketirib tiba shashakni qiynamoqchi bo'lalar. O'zining qizini yoqlab, yigit qizin shiqirga olib ishra. Yolg'iz bo'ldi endi bu kanishlar. Yigitlarni ita, qizni spasaytirga yigura, qizni ko'tara, yigura, yig'la qizning ustine yolg'iz ko'tara, tag'in tovni mina, yigura, yolg'iz qizni tag'in tagarab tushira. Ничего страшного, ничего, и уйсан. И кызны тагын итә, күтәрә, итә. Бандитларны спасайта, и ялгыз, и кыз опять. Икенче чокырга жыгыла. Шул вакытта бандитларны иченә догонять теге кыз белән җегетне. Нормально жүгер инде. И кыз жыгыла агачка уралып. Ну и бандитлар да тоже агач өстеннән сикереп чыга. Багарага бәллә. Ничего страшного, с ней все хорошо. Җегет спасайта тегене. Ул бит спасайта. Мотоциклга утырта да ите. Җегет каша.